Сыздырып гармон уйнаган жердә җыр да, моң да күтәренке кәефтә була. Уйнагыз гармоннар фестиваленә килгән халык Камал театры янындагы мәйданга гына сыеша алмыйча җәяүләр юлына да таралган. Күкмара районы коллективы әнә шулай узган барган кешеләрнең күңелен күрә. Алар быел да республика көненнән читтә калмаган. Бүген килдек 15 гармончы. Бик батыр чыгыш ясадык, бик күңелле бәйрәм бара. Безне бүләкләделәр өр-яңа тальян гармон белән. Бу күңел ачугына түгел, җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы да. Әлеге коллективның Сорман киен сыздыруы юкка гына түгел, үзләре дә шул районнан. Бүген алар өчен икеләтә шатлык, мәдәниятне үстерүгә зур өлеш керткән өчен Татарстан рәисенең сертификатына ия булдылар. Бу акчага ансамбльгә милли киемнәр сатып алачаклар. Бу бәйрәм инде безнең өчен бик зур шатлык. Монда менә күңелләр күтәрелеп китә, дәртләнеп кайтабыз. Безнең әбиләр белән 75 яшьлек әбиләр бар монда. Алар тик тормыйлар, урыннарында һаман бийләр, җырлыйлар. Бу фестивальдә 700 артык гармончы катнаша. Татарстаннан тыш Россиянең 30-га якын төбәгеннән ансамбльләр килгән. Конгресстың чакыруы буенча безгә мондай матур костюмлар тиктерделәр. Безне монда бу шикелле матур бәйрәмгә чакыруларына бик зур рәхмәтлебез. Үзебезнең матур җырларыбыз белән мәркәзебез Казанда, Чувашстан Республикасы татарлары һәр вакыт ашкынып, яратып киләбез. Шушындай бәйрәмгә эләктек, шат булдык. Родинасына, туган җиргә, әби бабайларның Гармончылар фестиваленең һәм гомумән республика көненең күрке йөзек кашы менә шушы баянчылар, гармончылар парады. Шунысы игътибарга лаек, быел әлеге парадны Татарстанның атказан артисты Бәртина җитәкләй. Илзия әйтеп китсәгез иде, менә инде хис кичерешләр баянчылар белән идарә итү. Шексез шатман, шексез горурлман. Нәкъ менә мине сайлап алуларына шаккатып, чөнки баян тавышы, гармон тавышы күңелдә, йөрәктә безнең канга сеңгән, һәм монда Татарстанның иң яхшы гармонистлары, баянчылар алай гына да түгел. Чит төбәкләрдә булган милләттәшләребез бөтенесе итальяннар, баяннар белән. Ой, шундый зур горурлык. Бөтен бауманнарым гармончылар белән шыгрым тулы, татарча милли көйләр яңгырый, халык аларга кушылып җырлап бара. Парад төгәлләнгәннән соң бәйрәм концерты Кремль янында дәвам итте. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.